Халмағығыз эфирда интервью тапшырыуы студиялы Гүлсімей Штанова. Программабыздың қонағы Башқұртстанның ауыл қожалығы министрі орынбасары Ирек Сурақов. Ирек Сканарыч халмағығы. Хайырлы кеш. Шулай етіп, әлгі вақытта ауыл қожалығы эшсәндәре өсін ең қызыл ұсыр, оңыш еумәлі шулай ет. Әлгі күнге, бүгінгі күнге хөтімтәлерінен де шунан башлайық әңгәмәні. Бүгінгі күнде біздің Башқұртстан яланларында күсіргәнішлі іш бара. Оңыш еу бітінде моторғы тышта табиғат күндері ұшы вақытта болған оңышты еп алу тұрайында біздің ең зор іші беді. Әйтейік бүгінгі күнде мұна біз 3 миллиондан артығырақ қодақлы һәм бір түклі культураларды еп алдық. Әлі ерға біздің яландар, майдандар бар. Яқшылы райондар, күслі райондар, әйтейік оңыштары зор болған райондар бұл біздің Илеш, Сақмағыш, Дүртілі, Стәлтамақ райондары ұшындай күсіргәнішлі іш бара. Бүтін республикала бүгін күнде күсіргәнішлі іш бара деп әйтерге. Һәм райондар арасында, район предприятия арасында енді бір өзара ярыш, сәмлі ярыш та бара, шулай бетінде кім біріншілікте бара? Біздің ол ел хайына андай көрініп тұрайды. Көңілі көрініш. Көңілі көрініш. Әйтек біздің бүгін күнде Илеш, Сақмағыш, Стәлтамақ райондары өзара ярышалар. Шуға әйтек көп күнде райондар бүгін күнде яқшы орындар, көбірек оңыштар еп алыр үшін ярыш алып барайынды. Һәм шундай мәгълүмат укыгайным, Башкортостанда етештірілген бүтін ауыл қожалығы продукцияның 12% дип төҙәттегеҙ, фермердар иҫәбенә тура килә икән. Был аҙмы, күпме? Нисек сағыштыра алабыҙ? Бында нисек дип әйтергә, сағыштырып та торырға түгел, біздің бүгін күндә республикала фермерлары һаны арта. Әйтәйек, 10 йылдан алып, біздің 2000-ге яҡын яңы фермер туды. Фермерлар булыуы бик яҡшы, сөнки фермердар үҙләренең ауылында эш тәмин итәләр, кешегә эш урындары булдыра. Шуға был юнәлеш буйынса безнең республикала яхшы гына эш алып барыла дип әйтәйек. Әйтәйек, безнең битендә фермерларга хөкүмәт ягыннан күп кенә ярдәм күрһәтелә. Димәк, был ана шул ярдәм программаларының да эш һөҙөмтәһе дип әйтә алабыз. Эш һөҙөмтәһе, минем әйтеп үтәһе килә инде менә Рәсәй күләмендә безнең республика федерал министерствоның аҡсаны йәлеп итә, без икенсе урында бүгін күнде Рәсәй күләмендә. Шуға бұл ярдәм фермерларға бирелә, фермерларҙың һаны арта, фермерларҙың уңыштары арта. Һәм шулай уҡ яңыраҡ башлап эшләүсе фермер араһында грант иәләре билдәле булды, шулай бит. Кемдәр лайыҡ булды? Беҙҙең мына быйыл бер нисә төрлө программа бар бит инде. Мына беренсен әйтеп үтерәм инде, иң көслө программа дип һанайым бүгенге көндә безнең ул националь проекттары, милли проекттар күләмендә безнең фермерларга ярдәм итү проекты бит инде, агростартап дип атала. Агростартап буйынса ару гына 68 фермер ярдәм күрде. Быйыл безнең программала үҙгәрештәр булды. Элек былтырғы йылларда әгәр дә 3 миллионга тиклем генә ярдәм алһалар, быйыл 5 миллионга тиклем хаҡы арттырылды. Шуға күп кенә фермерлар моның белән ҡулланды. Шулай уҡ безнең конкурс зур булды дип әйтәйекме? Конкурс быйыл зур булды. Агростартап буйынса бер урынға 7 кеше дәғүә итте. Ныҡ зур конкурс. Ул Рәсәй күләмендә лә иң зур конкурсларҙың береһе дип атарға була. Шулай уҡ безнең кооперативтарға ла ярдәм бар бит инде. Мына былтыр без әгәр дә 20 миллион гына бирелгән булһа, бүленгән булһа кооперативтарға, быйылғы йылда инде кооперативтарҙың булган кооперативтар 50 миллионга тиклем аҡса алалар. Шулай уҡ безнең федераль программалар күп. Шуға аны һанай башлаһаң, һанап бөтмәй. Бына ошо программалар тураһында фермердар һәм ауыл хужалығы предприятиялары хәбәрҙәрме? Был йәһәттән һеҙҙең тарафтан, министрлыҡ тарафынан аңлатыу эштәре алып барыламы? Алып барыла, сөнки безнең ана шул уҡ милли проект буйынса 3-нче направление дип әйтәм инде. Аныһы центр компетенция центры. Компетенция үҙәге эшләп килә тимәк. Компетенция үҙәге эшләп килә. Был безнең центр сельхозконсультирование дип атала бит инде. Ул бөтөн районнарда ла сығыштар яһай, ошондай әңгәмә алып бара. Шунан һуң безнең менә кооперация буйынса бит инде республикала күп кенә кооперативлар аҙаҡҡы ваҡытларда
тормышка арты. Берләшәләр, шулай. Берләшәләр. 318 кооператив, мына берничә ел эчендә Рәсәй күләмендә был кооперативтар буенча тагын әйтеп үтерәм инде беренче урында дип. Шул кооперативтарга ла ярдәм күп бара бүгенге көндә. Мына әйтик, безнең кооперативтар программа буенча 70 миллионга тиклем грант алалар. Быел шундай кооперативтар безнең 8 кооператив булды инде. 70 миллион алды. 70 түгел, алар 70 миллионга тиклем. Анда үзенең суммаһы 40% булырга тиеш, 60%-ын хөкүмәт бирә инде. Мына шундай программалар, анда төрле юнәлештәр булды. Шуннан соң безнең мына адак аднала дип әйтәйек инде, башлангыч фермер, мына яңа башлаган фермер конкурсы үтте, әлеге көндә икенче этабы бара был конкурстың. Мин уйлыйм инде бер 40 безнең яңа фермерга ярдәм буласак дип, был конкурста инде еңүчеләр безнең төрле районнардан әлеге икенче этап үткәч, андай ярдәмда аласаклар. Икенче елга безнең үзгәрешләр бара федераль үзәк буенча инде. Менә әйтеп үтерәм, безнең икенче елга яңа юнәлеш килеп туа, агропрогресс дип атала. Аны инде Нинди юнәлеш буенча? Был милли Проект буенча. Милли проект буенча. Бұл юнәлештә безнең мына фермерлар гына ярдәм алайны бит инде ниндидер гранттарга. Хәзер теге кооперативтар да һәм дә ООТлар бит инде СПКлар шундай хуҗалыктар да Ярдәмгә өмет итә алар. Ярдәмгә өмет итә. Шундай юнәлештәр бар безнең. Сынлап та бына шундай грант системаһы, дәүләт ярдәме, димәк кидерлек, димәк фермерлар был ярдәмнән куллана һәм сынлап та продукцияны җитештерә дип әйтә алабыз. Тагыла быел Башкортстанда һөт җитештерү былтырга караганда 21 мең тоннага артыграк икән. Айрыса кайһы районнарның уңышы мул дип әйтә алайык. Безнең быел һөт җитештерү арта башланы. Был нинди районнарда? Был районнарда нинди инвестицион проекттар бар? Әйтәйек, Димәк индус проектларга бәйле. Чөнки бүгенге көндә без һөтте промышленный һөт дип әйтәбез инде, зуррак булган хуҗалыктар үзләренең көчен куллана. Менә әйтеп үтәйек, безнең зур гына инвест проект булды бит инде Ермәкәй Бәләбәй районында. Анда зур малчылык ферма төзелде, фермалар түгел инде комплекс дип әйтергә була бүгенге көндә. Шулай ук безнең Сакмагыш, Илеш, Мәләве һәм башка районнарда ошондай эшләр бара. Димәк һөт җитештерелә икән, уны җитештерүче һәм эшкәртүче заводтар кирәк, шулай бит инде. Бүгенге көндә безнең эшкәртү буенча заводтарның көче ите, 200-гә якын эшкәртүче бар. Менә біз күбірәк үзебезнең теләгендә күбірәк җитештерергә тиешбез. Шундай юнәлеш буенча безнең яңа инвест проекттары бар. Менә әйтеп үтәһе килә, Авыргазы районында урожай. Шулай ук безнең Сакмагыш районында яңа гына инвест проекты Октябрь хуҗалыгы яклап чыкты. Менә Сакмагыш районында быга тиклем инде база хуҗалыгы 1000-гә якын яңа комплекс төзеп, 1000 баш һыерга яңа комплекс төзеп, сафка индерде, 20-гә якын яңа эш урыны булдырды. Шундай проекттар күп һәм алдагы көндәрдә, алдагы елларда мин ышанам, мондай проекттар артасак дип. Үсемселек буенча шундай инвестицион проекттар бармы? Өметләнә алабызмы? Үметләнә алабыз. Безнең үсемселек буенча проекттарда яңа проекттар килә башланы. Менә әйтәйек, яңарак кына безнең менә 1 ел булды инде, хәзер ныклап үсә башланы. Безнең баксасылык буенча быга тиклем андай. Ниңәдер бултыр ала һәлешкәнебез юк инде сынатта шулай. Без аны җәлап кына карап уйлап йөрдек. Менә Шишмәле безнең 10 гектардан артык алма баксасы утыртылды. Шулай ул проект буенча 100-200 гектарга тиклем алма баксасы буласак. Шуннан күп кенә хуҗалык. Димәк, шишмә алмалары турында һөйләсәк киләсәктә. Менә Бирскида безнең фермерлар шулай арттыра башланы. Бул баксасылык буенча. Шуннан карагат, башка культураларда да үстерүчеләре арта башланы. Әйтәйек, Кушнарин районында безнең зур гына Столыпино дигән хуҗалыгы тормышка килеп туды. Аның баксалары зурая. Безнең бул юнәлеш безнең өчен яңа
куанам, что андай юнәлеш булганга. Яңы дип әйтү бәлкедерәк хата булар. Без кабаттан үзебездән касандыр эшләп килгән ошо юнәлештәргә әйләнеп кайтабыз шулай бит инде. Чөнки моны хәзер атап үткән хуҗалыкларда электән баксасылык бар иде шулай бит. Алаккы елларда бuna ните. Шуннан соң безнең мелиоратив юнәлеш үсеш ала башланы. Быел безгә 1000 гектардан артыграк ердә мелиоратив системалары туа. Чөнки мелиоратив системалары кемдең мал азыгы кирәк, кемгә яшелсә, кем сүгелдерү үттерә, алар аңланы бүген көндә табигать регулировать итәргә була икән хау ярдәмендә. Шуга яхшы уңыш алыр өчен ошондай мелиоратив системаларда төзү башланалар. Шулай ук әйтеп үтерәм инде безнең яшелсәлек буенча, әйтәйек, Алексеевка һәм башка хуҗалыкларда бүген көндә модернизация үзгәрешләр бара. Демәк, яхшыга өмет итеп калабыз. Шулай бит инде авылларда яңа предприятиеләр барлыкка килә, эш урыннары барлыкка килә дип. Шулай булса. Әңгәмәгезгә зур рәхмәт. Эшегезгә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан авыл хуҗалыгы министры урынбасары Ирек Сураков менән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.